Тапшыруны җәмгыятьне икегә бүлгән четерекле мәсьәлә белән дәвам итәбез. Олы яшькә җитеп үлгән кешене җир куенына салыр алдыннан ярдырырга кирәкме? Республикада яшәүчеләр белдерүенчә, елдан-ел картларны ярдыру очраклары арта. Таякның бер башында канун тора. Федераль законда яру мәҗбүри булган берничә очрак билгеләнгән. Мәсәлән, кеше үтерелгән, йогышлы аурудан үлгән дип шикләнелсә, ауруның сәбәбен түгел билгеләп булмаса һәм башкалар. Бу таләп мәрхүмгә 70, 80, 90 яшь булса да үзгәрешсез кала. Икенче яктан мәрхүмне ярдыруны шәригать кануны тыя. Шуңа бакыйлыкка күчкәнче үк мине ярдырмагыз дип васыят язып калдыручылар бар. Тик чынбарлык шундый, хастаханәләрдә еш кына ул язуга карамыйлар икән. Мондый мөрәҗәгатьләр депутатларга да килә. Алар ихтыяҗ булганлыктан норматив документларга үзгәреш кертү мөмкинлеген карарга әзер. Ярудан коткара алмыйча, якыннарының васыятен үтәмичә калган туганнарның моң-зарын һәм әлеге мәсьәләгә рәсми карашны Рүзәл Шәрипов өйрәнде. Зок теге кешене бирмичә торулары моргта, ул теге җәберле, конечно, кешене. Илдус Хатипов гыйнварда 84 яшьлек әтисен җирләгән. Ул озак авырудан соң хастаханәдә җан бирәм. Диагнозы алдан ук билгеле булган, тик табиблар мәетне ярдырырга җибәрәм. Дәвалауда хата китмәгәнме икәнен тикшерү өчен кирәк дип аңлаталар. Диагнозын белеп кенә үлгән кешене битәрелтеп булмый бүгенге көндә. И башка кешене дә саклап калып булмый ул диагноз белән. Потому что если мен теге тормышта шулай үткән дигән кебек инде сыерларын да үзем бер сүлсә ярбаны карап калганнарын исән калдырып була. Кешене ала калдырып булмый, потому что кеше бит инде статный животный түгел, ул анда бөтенесе бер условиядә яшәми. Улларны ярдыру мәсьәләсенә аеруча авылларда караш кискен тора. Без Яшел Үзәннең Нырлат авылына юл алдык. Абитка хәтле өлгерткән җирдән аны икенче көнне абит алдыннан шулай күмергә туры килде. Бер айлык Шәүкәт Миңнуллинның 80 яшьлек күршесе үлеп китәм. Ул онкологиядән вафат була. Әмма ярып карамыйча үлеме турында кәгазь бирмәгәннәр. Мәетне моргта авылга алып кайтуларын башка районнардан җыелган туганнары гына түгел, зиратта казылган кабер дә тәүлектән артык көткән. Аның бит инде хат техникасын табырга кирәк. Тегендә ошыртын көтәргә кирәк. Әле ул бәлки күбрәк тә жаткан бер. Бөтенесенә аның инде расход кирәк җәмәгать. Мөселман инде ул чиста, саф булып китәргә тиештеге дөньяга. Нырлат авылында 3000 кеше яши, 70% өлкәннәр. Бу авыл җыеннарында инде күтәрелгән вопросларның берсе. Актуаль вопрос. Инде без инде мөрәҗәгать итәбез МВДларга, югары органнарга. Алар да ул вопрос белән шөгыльләнәчәкләр. Кеше үлә бит инде, полиция килә. Һәм инде полиция әйтсә, менә бу кешене ярдырырга, моргка направлять итсә, монда бер нәрсә эшләтелмәй. Кич белән үлсә, иртә белән күмергә кирәк, иртә белән үлсә, кич белән күмергә кирәк. Тиз генә өлгертергә кирәк кешене. Чөнки үлгән кешенең җаны переживает. Криминал айбер булмагачында нигә жарасында? Аны милиция белә ул. Мөселман республикалары безнең берничә, мин дә теләр идем безнең Татарстаныбызда, шул Дагестан, Чечня республикаларында, әлхәмдүлиллаһ, президент без аралашабыз. Минем белгәнем белән дә менә мондый масштаб та түгел, алып китеп шул больница юлларында тәннәрен җиртүргә. Яшел Үзән районында узган ел 2000 кеше бакыйлыкка күчкән, 70%-ын ярдырырга җибәргәннәр. Невозможно установить причины следственной связи смерти. Ярдыру үлемнең төгәл сәбәбен белер өчен кирәк. Кеше диспансерлаштыру үтмәй, амбулатор ярдәм алмый, безнең системада авыруы теркәлмәгән икән, берничек тә ярдырмыйча калып булмый. Без үлемнең барлык сәбәпләрен анализлыйбыз. Иң еш очрый торганнарын билгеләп, аларны киметү буенча чаралар күрәбез. Шул рәвешле төп максат кеше гомерен саклап калу. Татарстанда хәзер гомер озынлыгы 75 яшь. Быел Сәламәтлек саклау министрлыгының коллегия утырышында 2030 елга кадәр 78-гә кадәр җиткерү бурычы билгеләнде. Бер ел эчендә үлем очраклары 4,5%-ка кимегән. Ярдыруның тагын бер ягы бар. Хәзер олыларның үз үлеме белән киткәнме икәнен ачыклау мәсьәләсе актуальләшә. Чөнки мәрхүмнең үлеменә туганнарының катнашы булуы ихтимал дип билгечләр. Очень часто появляются вопросы или обращения соседей. Еш кына безгә өлкәннәрдән, аларның күршеләреннән шундый мөрәҗәгатьләр килә. Кайберләрнең пенсиясын балалары ала, ачлыктан интегеп якыннарыннан тиешле ярдәм ала алмый яшәүчеләр бар диләр. Мондый шартларда вафат булган әби-бабайларның үлемендә туганнарының катнашы бар дигән шик барлыкка килә. Мөлкәт, мирас итеп калдырылган әйберләрен тизрәк алыр өчен шулай эшли алалар. Ярдырмый калу өчен акча түләргә әзер булган кешеләр дә бар. Ярдыру ислам дине күзлегеннән тыелган. Мәет
мәйеткә аерым бер шундый зарар кебек була дип әйтелә инде. Шуңа күрә инде мәетнең хөрмәте ул исән кешенең хөрмәте кебек инде шушы хөрмәтне бозарга ярамый. Элек теге пенсияда үлгән кешеләрне бик ярдатмыйлар иде, сразу озаталар иде. Ләкин пенсия кадәр кешеләр әгәр дә үлсә, аларны ярдаталар иде. Ну, шундый практика иде. Законда дини карашлар буенча ярдырудан баш тартып булу искәртелгән. Моның өчен мәрхүмнең туганнары гариза яза алам. Без әлеге мәсьәлә буенча сәламәтлек саклау министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Монда кыска гына җавап тоттылар һәм төп сорау әлегә җавапсыз калды. Гәрчә соңгы елларда халык әйтүенчә патологоанатомик гамәлләр активрак уздырыла башлап, моның сәбәпләрен белергә теләү ихтыяҗы артса да. Тормыш иптәше, баласы, әти-әнисе, улыкка, кызлыкка алынган кешесе булса, оныгы, бабасы, әбисе гариза язырга мөмкин баш табиб исеменә. Шул очракта алар аны ярмаячаклар. Тик практика шуны күрсәтә. Гариза язылган килештә башта законда мәҗбүри ярылырга тиеш булган категорияләр буенча тикшерәләр. Закон теге ул шулай создаваться ителгән, анда теге беркем дә обходить итә алмый. Законда язылган икән, нотариус кагазы гына сине ул скрытиедән спасать итә алмый. Февральдә Россия Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фәррахов законга үзгәреш кертергә тәкъдим итеп Татарстан сәламәтлек саклау министры исеменә хат юллаган. Ул миңа халыктан мөрәҗәгатьләр килә ди. Шулай ук очрашуларда да бу мәсьәләне күтәрүләрен әйтә. Ул кеше исән чакта ук аның ярдыруга карата фикерен теркәп калдыру алымын законлаштырырга кирәк ди. Яшь буенча чикләү кертергә, мәйтне моргка алып бару өчен транспорт яллаган очракта чыгымның бер өлешен кайтарырга тәкъдим итә. 2 ай узган, тик әлегә күрелгән чарасы гына юк дип язган ул Telegram каналында. Гомере буе ничектер куркып яшәде, ярдырмасалар гына ярар иде дип. Бу кыз бездән йөзен күрсәтмәүне, исемен әйтмәүне сорадым. Динә диек, әбисенең васыятын үтәп, 2 ай элек аны ярдырмыйча җирләгәннәр. Табиблар аның хроник авыруын белеп, ким дигәндә ярты елга бер хастаханәгә килеп тикшеренеп китүен сораган. Буларның барысы амбулатор картага теркәлә. Соңгы елларга килгәндә ул инде ешрак авырта башлады һәм без барып кына түгел, участковый табибларны үзебезнең иебезгә чакырып та алар гел язып тордылар инде. Менә авырта, аның шундый шире бар дип, әбием бу дөньядан киткәч, анда инде бернинди сорау булмады. Участковый табибка бардык та һәм ул аның амбулатор картасын ачып, аның хроник авыруын барын күреп, безгә менә шул белешмәне бирде инде үлү турында. Репортажны әзерләгәндә шул ачыкланды. Карт кешеләрне ярдыру мәсьәләсе халыкта ризасызлыкны көчәйткән. Мөрәҗәгатьләр чыннан да арткан. Икенче яктан белгечләр җәмгыять үсеше мораль проблемаларны кискен куя ди. Криминаллыкны ачыклау мәсьәләсе килеп баскан. Шул ук вакытта үлем сәбәбендә табиб хатасының булу-булмавын ачыклау кирәклеге. Хәзер җаваплы оешмалар арасында четерекле тема буенча сөйләшүләр баруы билгеле булды. Димәк, аны хәл итү мөмкинлеге дә карала дип өметләник. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зиятдинов, Булат Абделманов, Наил Абдуллин, Адымнар.